Seansız. Bizim de yoluna karşı ötkərəgən şaralara qaramasdan, toqtanışımız Qoy rayında yolğanlarla keskin tura. Bugün күндә Оқтаныш районында 46 янгын чыгуы теркәлде. Бу инде безнең теге ел белән чагыштырганда 3 янгынга күбрәк булып чыклана. Кыска ялганыш электр җиләкләренең электр җиһазларын монтажлау һәм куллану кагыйдәләрен бозудан 15 янгын, мичләр, җылыту җиһазлары төзек булмаган һәм аларның дөрес файдаланмау 15 янгын, ут белән сапсыз ишетү 10 янгын, ут белән балалар шаяру 2 янгын, яшен суы нәтиҗәсендә 1 янгын бу фаҗигаларга төп сәбәпләр булып торалар. Аеруча кеше үлеменә китергән янгыннар зур бурчы тудыра. Октаныш районында янгын чыгуы нәтиҗәсендә 2020 елда 2 кешенең гомере өзелде. Безнең инде Токталашык авылында пожар булды. 2020 елда bir kişinin ömrü şuşa pazarda üzüldü indi. İkinci kişinin ömrü bu indi bizim 23 noyabr günü İskitelek yolunda şahsi yurt yandı. Şulay pazar neticesinde bir kişinin ömrü üzüldü. Şulay bu pazarda 4 kişi bizim travma oldu. Bugün günde alar bizim Октаныш rayon больницасында, hastahanasında leczenie aldılar. Rayonda endi bugungi kunda shunday obstanovka bizning qo'shinlar bo'yicha bizning yong'in talablarini kelganda biz endi qishki shirga kiramiz. Qishki shirda endi bizning eng birinchi qo'rqinchli отопление. Bizning endi ko'p kvartirali uylarni olganda hozir ko'pincha kvartiralarda bizning to'q-konturniy gazli kotellar turadi. Bu kotellar qo'yilgan kvartiralarda albatta endi bizning датчиклар бар, газный анализатор дип атала. Бу датчикларга әйтеп китәсем килгән халыкка бөрек аларны уттан айырмаска инде, алар постоянно эшләп торырга тиеш. Чөнки инде газ чыккан вакытта инде бәлким сез бу төнге вакыт булырга может чыгып, бәлким сез өйдә булмаганда газ чыгарга мөмкин. Бу газоанализатор инде бу датчик эшләячәк, һәм инде тиз вакытта газны аерачак. Şahsi yurtlara kelganda endi bizning ko'pincha xalq endi Октаныш rayonida avul җирлегендә яши инде. Авыл җирлегендә дә шундый таләпләр инде. Шулай ук авыл җирлегендә өйдән тыш инде безнең отопление керә мунчалар, безнең мичләр бар инде. Безнең инде һәр кышкы сезонга кереп алдыннан дымахотлар чистартып булырга тиеш. Шулай ук инде безнең bu mishlarda endi dimoqlarda agarda treshina bor ekan, bu mishlarni qo'llanishga yaramay. Anasini aytib ketasim kela, agarda endi mana bizning место растопки печи deb ataladi endi. Qo'yib kishilarning endi o'sha mish oldinda taqtalar avash materialdan yasalgan, avash material bizning yonib ketadigan material, shunga ko'ra anday yerlarda endi pritoqishni qo'yishga kerak. Birdan yonib turgan materialdan aning razmerlari Kim deganda 0.5-0.7, то есть 70 сантиметр bo'ladi. Hech kim deganda narsa kerak bu pritoqishni agarda endi mish yoqqanda endi o't uchqunlari idanga tushirganda idanga o't qotmasin uchun. Shulay endi munchaga kelganda endi ota-onalarga aytib ketasim kela, bir bolalarga topshirmasqa edi. Muncha yo'q, mana shu protsessni endi shulay endi munchalarni yaramay легковоспламеняющий жидкостьлар белән кабызып җибәргә, то есть бензин, керосин белән аларның инде детонациясе бик яхшы. Сез инде мич авызына аңлыйм, ул бензин тиз янып китә, башка көтертәсең, ләкин инде сез инде мичкә бу бензинне салгач инде мич безнең закрытый пространство, анда инде концентрация җибачак, һәм инде хлопок булып шартлау булачак. Шуңа күрә андый легковоспламеняющий жидкостьлар белән мичләрне бер яндырып җибәргә ярамый. Ondan sonra endi tag'in biz endi narsa aytib o'tirganlar. Shaxsiyatlar bo'yicha so'nggi pojarlarni olgandagina bizning noyabr oyida bugungi kunda 3 pojar tarqaldi. Birisi endi bizning Toqtalashik avuli, ikkinchisi Shuraqay, uchinchisi Tilakay avulida. Toqtalash
Талашык белән Тилекей авылында безнең инде шәхси йортларда пожар булды. Пожар нәтиҗәсендә 2 йортта янып бетте. 3нче пожар инде безнең Шуракай авылында, Сарай янды. Менә шу пожарларга килгәндә инде Талашык пожарын алганда пожар була көндезге вакытта, йорт хуҗалары өйдә була. Пожар башлана безнең кухня помещениесеннән. Без инде пропаганда дип әйтим, без инде автономный пожарный извещательләрне инде бик интернет аша инде, телевидение, радио аркылы без аны пропагандировать итәбез. Менә шу случай шушы 2 пожарны гына алганда, әгәр дә инде бу йортларда инде автоном пожар извещательләре куелган булса, йорт хуҗалары тиз вакытта бу пожар турында белә алырлар иде. Һәм инде яисә пожарны тиз вакытта сүндерә алырлар иде. Әгәр дә сүндерә алмасалар инде, тиз вакытта безнең инде яңа сакчылык бүлегенә шалтыратып, тиз вакытта безнең пожарнылар килеп җиткән булыр иде. Автономный пожарный извещательләрне бүгенге көндә статистиканы карап китсәк инде, аның файдасы бик күп. Татарстан статистикасына карап киткәндә, аның һәрбер пожарда менә ул әгәр дә извещатель булган пожарны карап китсәк инде, өйдә торган кешеләр, гражданнар инде шушы извещатель ярдәмендә вакытында пожарны күрәләр, вакытында инде өйдән эвакуация итәләр, яисә инде вакытында сүндерәләр. Шуңа күрә инде мин гражданнарга әйтеп китәсем килә, шушы автоном извещательләре мәсьәләсе буенча активрак авыл советларына мөрәҗәгать итәргә иде. Безнең районда шулай ук инде бүгенге көндә зур яшьтәге абый, апалар бик күп, өлкән кешеләр бар. Шуңа күрә аларның балаларына әйтеп китәсем килә, чөнки алар бәлкем шәһәрдә эшлиләр күбесе, зур өлкән яшьтәге абый, апалар бер үзләре генә тора. Менә аларның йортларына куеп киткәндә бу автономный извещательләр бик яхшы булар. Шулай ук инде оешма җитәкчеләренә әйтәсем килә, менә аларның инде үзләренең планерка вакытында инде эштә инде үзләренең хезмәткәрләренә шулай җиткереп китсәләр иде шушы автоном извещатель буенча информацияны. Доклад тәмам. Квалифицированный специалистларга, кемнәрнең инде шушы областьта образование бар инде, кемнәрнең опыты бар инде, самостоятельно инде проводка белән, демонтаж белән лучше инде кешеләргә белмәенчә тимәскә. Безнең инде районда булды шулай пожар очраклары. Яшүсмерләр инде безнең гаражның 2нче этаж помещениесен электр җиһазлары белән җылыталар. Аларның инде әлбәттә бернинди бу сферада образованиелары юк, белемнәре юк. Алар инде иң җайлы способ табалар инде, чөнки җәйге вакытта без инде электр җиһазларын, менә ул җылыту җиһазларын кулланмыйбыз. Көннәр суынгач инде куялар электр җиһазларын, дополнительный пушкалар, электронагревательләр. Һәм инде безнең проводка әгәр дә җәйге вакытта түзгән булса инде, монда инде безнең потребительләр саны арта һәм электр проводкасы түзми башлый. Автомат айыра, менә шу пожарга искәтү пожарны алганда инде алар зур амперлы автомат выключение электроэнергия куялар. Димәк инде алар инде уже бер җылыткыч кына түгел, 2 җылыткыч куялар, 3 җылыткыч куялар, автомат эшләми, электропроводка җылына, аннан соң замыкайта һәм инде пожар барлыкка килә. Шуңа күрә инде иске проводкаларны алыштырганда бик яхшы булар иде. Әгәр дә инде автоматлар бик еш ата башлый икән, бу инде беренче признак, что электр чыбыкларын алыштырырга вакыт. Мөрәҗәгать итәргә белеме булган кешеләргә генә. Районда 3 отдельный класс урнашкан инде. Без аларны әле теге атнада гына минем тарафтан инде миңа указание килгән, шулай ук инде менә шу пожарный частьларны тоже тикшереп китергә, яңа таләпләренә туры килә микән. Минем тарафтан инде бу посттар тикшерелеп китте инде. Посттарда инде шулай ук электр җиһазлары карап китте, первичный средства пожаротушения, огнетушителләр. Һәм инде анда эшләгән эшчеләр белән инде минем белән тагын бер класс инструктаж үткәрелде. Һәм инде алар инде үзләре пожарныйга карамастан алар белән шулай эвакуациялар үткәрелде. Андый минем тарафтан инде нарушениялар бу посттарда табылмады. Әтиләр кую инде безнең соцзащита аркылы, социаль защита аркылы алып барыла. Аларда инде многодетный
Гаилеләр, күп гаиләле семьялар списогы бар. Бар ялгыз яшәүче кешеләр списогы инде, инвалидлар. Иң беренче чиратта шушы группага кергән кешеләргә соцзащита аркылы бушка куела. Бу автоном извещательләр. Калган кешеләр инде үзләре үз кесәсеннән дип әйтим, сатып алалар бу извещательләрне. ВДПО аркылы инде эшләнә барсы да соцзащита безнең списоклар җибәрә. Шушы список кеше саны җибәрелә. Ай саен күпме куйырга, шуннан чыгаралар. Авыл советлары белән тесный взаимоконтакт бар инде. Элек инде безнең ВДПОдан, ВДПО айзат инде, бу извещатель автоном извещательләр белән эш итә иде. Соңгы арада инде әйтеп китәсем килә, авыл халкы арасында авыл советына мөрәҗәгать итүче кешеләр бик күп. Шул тарафтан авыл советлары да безгә мөрәҗәгать итеп файдан алып була дип, бу извещательләрне без инде айзат белән бу мәсьәлә буенча сөйләшеп битердек. Бүгенге көндә инде бу атнада айзат инде безгә инде ВДПОдан үзенең оешмасына 500 извещательләр кайтарын дип безгә әйтеп китте. Авыл советлары инде безгә мөрәҗәгать итә алар һәм инде без инде авыл советларына шушы извещательләрне бирәбез. Буенча инде бу извещательләрне инде куярга кирәк. Шундый помещениеларда кайда бар безнең угроза возникновения пожара. Ул инде котельный иң беренче чиратта, кухняда бар безнең газовый плиталар. Шулай инде куярга кирәк электр җиһазлары булган помещениеларга. Кайда безнең куркынычлар бар, ялгыш шул куркынычларга шушы бүлмәләргә ким дигәндә бер извещатель куйсак, ул инде җиткерә.